матур яшәүләргә гомумән бер нәрсә дә җитми, шулай бит. Менә шундый бер матур гаилә гомер кичергән, инде балалар үстергәннәр, оныкларны тәрбиялиләр. Көннәрдән бер көнне уйлашканнар да булар икесе. Идәле, балалардан, оныклардан арынып, икебез генә бер ял итеп кайттык әле дип килешкәннәр. Путевка алганнар, шулай килеп чыккан инде. Иренең самолеты бер көн алдан оча икән, хатынныкы икенче көндә генә. Бердә бер шулмаганнар, иң мөһиме бер атна буе икесе генә бергә булалар бит. Бер-берсенең күңелен күреп ял итәчәкләр бит инде. Хәзер ир чыгып оча, Төркиягә килеп җитә, отельгә керә, урнаша, барысы тәртиптә, хатынымны сөендерим әле дип, ноутбукны ача да инде хат язарга уйлый. Телефоннан шалтыратты кыйбат, интернет бушка бит инде. Керә, хатны тутырып яза, почтадан җибәрә, адреста бер хәрефне ялгыш кына бутап җибәрә. Теге хат бөтенләй икенче хатын кызга китеп бара. Теге җанакаем бәгыр кисәккәем бер атналык кына ирен җирләгән була. Инде шушы авырлыклардан кире тормышка әйләнеп кайтып, нәрсәләр бар икән дип, интернетка керим, карыйм әле дип тикшереп, керә, утыра, почтаны ача, хатны ача, укый гына башлый. Әкренләп урындыктан шуышып китә теге. Малай күреп алды, әни нәрсә булды? Тынычландыра, әнисен аңа кайтара, үзе укый башлый. Хатта болай дип язылган ди. Кадерлем, мин исән сау гына килеп җиттем. Бик матур иттереп каршы алдылар. Миннән хат көтмәгәнсеңдер, языр дип өмет итмәгәнсеңдер. Сине сөендерергә булдым. Кыскасы, монда бик кызу урын әзерләп куйдым, иртәгә сине көтәм дип яза.